Башкортстанның төрле район һәм калаларыннан 20-гә якын башкорт егете Руслан Белый менән күзгә-күз карашып һөйләшү өчен Ульян калаһына барды. Әмма мәдәксе башкорт егетләре менән очрашудан куркып каскан. Вот находимся на выезде из города Ульяновск. Сегодня мы сюда приехали по поводу вопроса, по поводу кипиша, связанный с Русланом Белым, конкретно с его выступлением в Уфе. Сегодня вот мы провели встречу с его директором, и вот Азамат встретился с директором. После встречи с директором Руслана Белого, так скажем, были оговорены кое-какие условия. Я надеюсь, что сам Руслан Белый и директор его выполнят эти условия, обещанные условия. Я считаю, что они обязательные условия. И эти условия должны быть выполнены до 21 апреля 2018 года. Әгәр талаптар үтәлмәһә, был егеттәр Руслан Белыйның Рәсәйнең башка калаларындагы сыгыштарын өҙөргә ниәтләй. Быга тиклем Руслан Белый Өфөлә сыгыш яһап, башкорт теленән милли батыр Салават Юлаевтан көлгәйне. Башкорт җәмәгатьчелеге был хәлгә нәфрәт белдерде. Башкорт корылтайы култамгалар йыйып, Руслан Белый эшләгән ТНТ телеканалының лицензияһен алдыртуга тиклем барып етәсәкбез дип белдергәйне.